Xeyirli kun. Biz Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясы Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының 2017 елдагы эшчәнлегенә багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Һәм безнең кунаклар институтның директоры Ким Миңнуллин, институтның фәнни эшләр буенча урынбасары Олег Хисамов, язма һәм музыкаль мирас үзәге мөдире Илһам Гомәров. Һәм беренче сорауны Ким Мөгаллимович сезгә юллыйм. Тезислар белән әйтеп китсәгез иде, менә 2017 елны институтның эшләгән төп эшчәнлеге нәрсәләрдән гыйбарәт булды? Хәерле көн барыгызга да. Әлбәттә, улы тарихлы biz indi 80 yılga tabi barabız. 19 yılda institutqa resmi şuşu isim bilen değerli uyuşuğuna 80 yıl bula. Halbuki biz indi aldarak negiz salıngan deb esepleybiz. Revolюциядан соңгы чорда гыйльми үзәк башланып, Ибраһимовның җитәкчелек итү еллары да башкасы. Институт күп кырлы, күп тармаклы, күп профильле. Әлдә ул шулай итеп дәвам итә. Әйтик, тарих институты, энциклопедия институты, археологлар барса да шушы институттан чыкса да, біз күп профильле буларак яшәп киләбез. Бу филология киң мәгънәсендә, әдәбият, сәнгать юнәлешләре. Шуңа күрә безнең инде барлык эшчәнлегебез шушы күп тармаклы эшне иңләп ала. Һәм инде 17 ел башка еллардан аермасы әллә ни юктыр. Соңгы берничә елда без инде зур проектлар белән эш итәбез. Бу бер яклап үзебезнең институтның әлеге юнәлешне фәнни яклап нигезләп алынуы, икенче яклап республикада излекле рәвештә, планлы рәвештә матди яктан ныгытылган дәүләт программаларының булуы. Бу инде 14 елдан башланган телләр турындагы программа һәм инде татар халкының тәңгәллеген билгели торган айрым программа. Уларның матди яктан безгә ярдәм бар. Шушы ике яклапта финансирование, ике яклапта таләп, ике яклапта бурычлар кую безгә зур проектларга чыгарга һәм аларны уңышлы гына эшләп килергә ярдәм итә. Шуңа күрә безнең институтның 10 фәнни бүлеге бар. Аның 3-се тел юнәлеше буенча, әдәбият юнәлеше буенча бар, әдәбият белеме, текстология бүлеге, халык иҗаты бүлеге, сәнгать юнәлеше буенча рәсем сәнгате, гамәли юнәлештә музыка, театр юнәлеше һәм инде менә Илһам Усманович монда, ул безнең язма һәм музыкаль үзәк киң планда эш алып бара торган. Бүгенге көндә бу үзәкнең үзендәгенә дә 15 штат берәмлегендә зур бер структур берәмлек булып тора. Менә шушы юнәлештә эшләребезне алып барабыз. Эшне инде ел буе эшләгән эшне 80-нән артык фәнни хезмәткәре булган әлеге оешма 20-гә якын фән докторы, 50-дән артык фән кандидаты эшләп килә. Шуңа күрә берничә минут эчендә, 1 сәгать эчендә дә тулысынча хисап тотып бетереп булмый, әмма ләкин төп юнәлешләре, аларның инде әйткәнемчә зур проектларыбыз бар. Бу инде тел белеме юнәлешендә, әдәбият, тел белеме юнәлешендә алабыз икән, аларның кайберләре телләр программасы, мин санап узган дәүләт программалары белән бәйле. Бу беренче тапкыр башкарыла торган академ лексикология 3 томнан тора. Тарихта беренче тапкыр башкарыла. Тел тарихы багышланган 4 томлык хезмәт эшләнеп килә. Академик грамматиканың 3-нче томын тамамладык. Ул инде 90-нчы елларда эшләнгән 3 томлык академ грамматика буларак һәм инде бүген без аны яңадан эшләп чыктык. Әдәбият юнәлеше буенча безнең шулай ук зур эшләребез бара. Бу 8 томлык яңа тарихтагы әдәбият тарихы 17-нче ел ахырына 5-нче томы дөнья күрде. Һәм инде ел сайын дәүләт программасы, телләр буенча дәүләт программасы нигезендә ел сайын 1 том дөнья күрә тора. Димәк, без инде 18, 19, 20-нче елларда 8 томлыкны тамамлау планы белән эшлибез. Шулай ук Галимҗан Ибраһимовның 15 томлыгы
boyunca iş aktif rəvişdə bara. Siz indi biləsiniz, biz 15 tomluq degəndə Qayaz İsqaqinin 15 tomluğunu işləb cəmaətçilikə tapşırdıq. O indi dövlət bölügünə də layiq buldu. İbrahimovның 15 tomluğu aktif rəvişdə əzirlənə. Tatarstan Kitap Nəşriyyatının iş planı bilən tanışsağız, anda 18-ci yılğa Ғалимжан İbrahimovның birinci 5 tomu planğa kiritilgan. Demək biz 18-ci yıl davamında 15 tomluqның birinci 5 tomun qulubuzga alacaqbız. Bu indi zor iş bulacaq, çünki Ғалимжан İbrahimov bugungi kunda bigrekdə Respublikanın 100 yıllığına barğanda ədəbiyyat, til məsələləri, sənqət, tarix məsələlərini yana başdan көтәреп, milletimizin alğarışın yangadan eğlenip qarab, qayta öyrənu, yangadan barlaw bara ikən Ғалимжан İbrahimovның ismi, anın xizmətləri, anın mirası hər vaqt algı planda bulacaq. Xalq icatlı yönəlişi boyunca biz iki zor proyekt boyunca işləyibіз. Bu 25 tomluq Tatar tilindəgi, 15 tomluq Rus tilindəgi proyektlar bara. Tiller boyunca dağınal sözlükler ayırım blok bulup baralar. Nedir konkret sorular bulsa biz onlarga cevap verəcəkbiz. Mına şu yönəlişdə bu zor proyektlardan elbette bulardan dış ayırım fənni monografiyalar, kollektiv monografiyalar, jiyintiqlar dünya kuratora. Biz indi bularının barısında təfsillab söyləw mümkünlüğümüz var. Konferensiyalar, türlü seminarlar zor orununu alıp tura, çünki indi ol bir yaqlab tariximizga, ciddi problemalarga ixtibarını arttırу üçün bulsa, ikinci yaqlab biz dünya cəmaatçiligin Rossiya, başqa illerdəgi cəmaatçilikni, fənni cəmaatçilikni respublikaga tartу, iqtisad bilən gənə, siyasi məsələlər bilən gənə tugul, özümüzün mədəniyyət yönəlişində də, til özümüzün ruhi baylığımızga ixtibar arttırу üçün, həm alar bilən bağlanışlarını nağıtı üçün işlənilər. Ғалимжан İbrahimovның 130 yıllığı uzdu. 17-ci yılda biz indi yıl davamında şaralar uzdurduk. Xalqara zor konferensiya buldu. Başkırtistan'a, Tuğan yaqlarına da barıp anda şaralar uzdurduk. Əlimine dekabr ayındağına Cunqaqlaw rəvişində İbrahimov ismin jürtken Tatar gimnaziyasında Cunqaqlaw şarası buldu. Şolay indi әлеге konferensiyalar bizning turli yo'nalishda bara. Ol sənqət yönəlişində də buldu, teatr, muzika yönəlişində birinci tapqır biz xoreografiya yönəlişində xalqara konferensiyaya çıxdıq. Bu indi әлеге məsələ ixtibar üzəgindən çitdə qalıb kildi. Әлеге qədər Gay Tahirov degan bizning ataqlı xoreograf, artist, ғалим yaşab kildi. Mene onun 110 yıllığına bağışlanğan şaqti qızıqlığına şara buldu. Hem indi mene soňgu günlerdägine Türkiye dünyada ağaçqa uyup yasaw sənqəti, onun tarixi hem bugünkü zaman şulay ok barlyk Türkiye döwletlerden kildi. Ýagny mene şu ýönelişde bizning işlerimiz bir toktawsuz dowam etdi. Özübizge ixtibar berүү, bu indi respublikanyň da zor ixtibar berүү, maddi ýakdan da ixtibarynyň bulugyny körsätip turgan. Tagyn bir iki söz bilen gene zor şaralarynyň bir blogu bu ekspedisiyalar. Ol indi institut tarixinde ulu bir tradisiyaga eýlengen ýöneliş, ama 2008-9 yıllardan biz аны indi tagyn da ýogary derejege köterdik. Ol kompleksli rewişde bara. Elegirek biz özübüz akça tapıp, mümkünlikler tapıp işlesek, 14-ci yıldan devlet programması, min atap uzgan 2 devlet programması bizge tuğlu mümkünlük bire. Tatarstan boyunca gına tugul, Rossiyada tüplenip yaşayan milletteşlerimiz tüplenip yaşayan her tübökke barıp işlev mümkünlüğü bire. 8-10-12 kişi jıyılıp, yakınırak ara bulsa 1-2 min kilometr şamaları bulayken Rossiya köleminde biz özümüzün avtobus bile barabız, çit tüböklerge indi poyuz, samolyot, yani andi mümkünlüklerimiz var. Soňky yıllarda hatta İran'a kadar barıp çıktık. Uzgan yıl 16. yılda Kazakistan'da bulduk. Rossiya köleminde biz indi bir toktawsuz işlep turabız. Hem indi uzgan yıldagına da bizning 5 kompleksini ekspedisiya uzdu. Anın ikisi respublika rayonlarında, birisi Ulyan ülkesinde, Novosibirsk ülkesinde, hem indi
җәмәгатьчелеккә миңа калса кызык булырга тиеш. Без беренче тапкыр рәсми рәвештә Башкортстан территориясенә рәсми экспедиция уздырдык. Хатлар алышып, аңлашып, барып, 2 атнадан артык шушында эшләп кайттык. Шуңа күрә андый мөмкинлекләр дә бар, аңлашу бар. Һәм инде әйтергә кирәк, һәр экспедиция безнең беренче материаллар китап рәвешендә дөнья күрә торалар. Фәнни экспедициялар хазинәсеннән дигән серия чыгып килә, инде 20-гә якын китап дөнья күрде. 17 елда гына да безнең 9 китап дөнья күрә, алар әле бер-икесе нидә басмада, 9 китап 1 ел эчендә без шушы серияда чыгарабыз. Ягъни нигездә менә шушы юнәлешләр, аларны инде тәфсилләп сөйләргә дә мөмкин, әмма ниндидер мәсьәләләр читтә дә калырга biz инде сөйләшүне бәлким шушы нигездә дәвам итә алабыздыр. Рәхмәт. Һәм менә шундый сорау бирәсе килгән иде. Татар теленең академик грамматикасы, лексикологиясе әзерләнгән, шулай ук берничә сүзлек әзерләнгән. Менә аларны электрон вариантта интернетта урнаштыру мәсьәләсе караламы? Алар җәмәгатьчелеккә ачык булачакмы һәм бу кайчан эшләнәчәк? Нидер сорап. Мөмкин булса, мен инде коллегаларга да сүзне берип җибәрибез, чөнки алар инде турыдан-туры әйткәнемчә күп профильле институтта аның һәр юнәлеш буенча үзенең белгече бар, үзенең бүлекләре бар. Алик Шатович директор урынбасары буларак инде үзе телче буларак та күп мәсьәләләрне иңләп алып бара һәм инде турыдан-туры бу мәсьәләне җитәкли. Алик Шатович, сезгә сүз. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать, чынында безнең соңгы елда без үзебезнең зур тел өлкәсендә багышланган зур проектларыбызны инде тәмамлау этабына килеп керәбез. Бу ел безнең менә шушы татар теленең академик грамматикасының 3нче томы әзерләнеп бетте, ул синтаксиска багышланган. Булар инде әлбәттә өр-яңадан эшләнгән грамматикалар түгел, чөнки грамматика инде бер эшләнгән, ләкин без соңгы елларда фәндә булган казанышларны исәпкә алып, без аларны яңарту өстендә эш алып бардык. Менә татар теленең шулай ук 3 томлык лексикологиясе, монысы чын мәгънәсендә татар тарихында ул зур вакыйга дип күрсәтергә кирәк. Без аның быел 3нче томын чыгарабыз, ләкин 3нче том ул безнең булачак 2 кисәктән торачак. Менә бу 17нче елда без 3нче томның 1нче кисәген әзерләп бетердек. Ул татар аномастикасына багышланган иде. Һәм 18нче елда без аның 3нче томның 2нче кисәген татар лексикографиясына багышланган өлешен тамамлыйбыз һәм җәмәгатьчелеккә инде 18 шушының белән бу проектны түгәрәкләячәкбез. Моннан тыш тагын безнең татар әдәби теле тарихы проекты 4 томлык тел өлкәсендә бар. Быел без 17нче елда аның 2нче томын әзерләп бетердек. 19нчы һәм 20нче елларда 3нче, 4нче томнары да чыгып бетәчәк дип уйлыйбыз. Моннан тыш Кирәк, бу безнең төп үзебезнең чыганаклар нигезендә бара, ягъни кылгалиләрдән башлап 12нче гасыр, ягъни инде монда әдәби тел тарихы турында сүз. Әдәби тел тарихы. 1000 еллыкка якын тарихны иңләп алган шушы чыганакларга нигезләнеп эшләнә торган беренче тапкыр башкарыла торган. Ул инде излекле рәвештә 4 китаптан тора торган шушындый бер хезмәт, зур хезмәт булачак. Алдагы елларда без шулай тел белем өлкәсенә килсәк, татар диалектларының атлысын бастырып чыгарган идек, яңартып. Һәм менә бу хезмәтләрнең безнең февраль айында без планлаштырабыз институтның йомгаклауна багышланган чаралар циклы һәм менә шушы хезмәтләребезнең менә бу томнары, грамматиканың 3нче, лексикологияның 3нче томнары, татар әдәби тел тарихының 2нче томы шушы вакытта безнең җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителәчәк. Һәм әйтергә кирәк, бу хезмәтләрнең алда чыккан томнары белән бүгенге көндә электрон ресурслар турында сүз булды. Алар инде барысы да безнең институтның сайтында бүгенге көндә кирип аларга була. Аларны PDF форматында үзегезнең эш өстәлегезгә күчереп куеп, аннан файдалана аласыз. Ягъни менә бу академик грамматика 1нче, 2нче том, әдәби тел тарихы 1нче том, лексикология 2нче том, алар барысы да безнең институтның сайтында бар. antat.ru адресы белән керәсез дә институтның бүлегенә килеп чыгасыз. Сүзлекләргә килгәндә, без бүгенге көндә безнең сүзлектәр өлкәсендә иң зур эш итергән эшебез дип әйтик инде, ул татар теленең 6 томлык аңлатмалы сүзлеге 17нче елда ул безнең 3нче томы әзерләнде һәм бүген иртәгә инде ул безнең нәшрияттан кайтып төшәчәк һәм шушы февраль аенда булган презентация вакытында без аны киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим итәрбез дип уйлыйбыз.
Бу сүзлекләрдән таштаган менә монда электрон ресурсларга куйганда сүзлекләр белән без бераз гына электрон ресурста эшләдек. Ул татар теленең лексикографик фонды дигән һәм анда бу аңлатмалы сүзлекне түгел, моңа хәтле чыккан без бүтән татар теленә бәйле булган бүтән сүзлекләрендә шушы лексикографик фондта куярга, урнаштырырга, дөресрәгә куйдык, урнаштырдык дип әйтик инде. Ул инде интернетта демо версияда бар һәм шулай ук шушы безнең февраль аендагы институтның йомгаклау чараларының берсендә без бу ресурсны аерым махсус җәмәгатьчелеккә тәкъдим итәчәкбез. Анда безнең интернет татар теленә багышланган ресурслардан бу сүзлекләр генә булмаячак. Анда булачак безнең Татарстан топонимнарының электрон каталогы да тәкъдим ителәчәк безнең. Шунда ук безнең шушы сүзлекләрнең менә бу лексикографик фонды ул теге русча әйткәндә ничек була? Скачать алу өчен генә көйләнмәгән, йөкләп кую өчен генә көйләнмәгән, бәлки куллануч өчен максималь шуннан ук изләп табып файдаланырга һәм бер сүз изләгән вакытта берничә сүзлектән аңа җавап бирелә торган дип эшләнгән, уңайлы дип көйләнгән портал. Һәм бу порталда безнең институтның академияның дөресрәге Татарстан академиясе татар теле дигән үзенең бер бүлекчәсе булачак. Татар теленә багышланган безнең хезмәтләребездә сүзлекләребез, топонимнар, безнең шулай диалектологик атласның семиотик институты белән бергә эшләгән электрон варианты куелган һәм башка телгә багышланган бөтенесе дә бер җирдә урнаштырылачак. Һәм менә шушы февраль айларында без аларны сезне чакырып тагын бер тәкъдим итеп, аларның һәрберсе турында тәфсилләп сөйләячәкбез. Сроклар турында әйтә аласызмы инде булса? Февраль аенда эшләп китәчәк сайт. Ул инде куелды. Без аны просто кушып кына җибәрмәгә торабыз, чөнки җәмәгатьчелеккә матур итеп тәкъдим итеп презентациясын үткәреп эшләргә уйлыйбыз. Аерым ачу, татар теле, әле шартлы рәвештә татар теле дип аталыр, дип торабыз, рәсми рәвештә аны тәкъдим итү. Монда менә Алишат сөйләгәнгә мин кушып әйтәсем килә, сүзлекләр мәсьәләсендә менә булай күз алдына китерергә була. Бүгенге көндә без өр-яңа сүзлекләр эшлибез, һәм инде элегрәк эшләп менә аңлатмалы сүзлек кебек, сез инде беләсез, 70нче еллар ахыры 80нче еллар башында 3 томлык аңлатмалы сүзлек дөнья күргән иде. Хәзер ул 6 том буларак эшләнеп килә. Аның күләме инде 2 тапкыр гына түгел, 3 тапкыр, аннан да артыграк булачак. Һәм инде русча, татарча сүзлектә орфографик сүзлек, орфоэпик сүзлек, менә бик күп төрле сүзлекләр эшләнеп килә. Без инде бүгенге көндә эшләнеп килә торган, кичә бүген эшләнә торган сүзлекләр, алар барсы да 2 форматта эшләнә. Кагаз вариантта да, электрон версиясы да. Шуның өстенә без хәзер узган елларда элегрәк чыккан сүзлекләрне электрон вариантларын эшлибез. Һәм инде алга таба планлаштырылган сүзлекләр барсы да 2 вариантта, 2 форматта эшләнелә. Һәм инде менә бу Алишатович әйткән күп функциялы сүзлекләр фонды, алар барлык сүзлекләрне дә бергә тоташтыра торган система булачак. Ягъни бер сүзне эзләгәндә һәр барлык системадагы барлык сүзлекләрдән дә шушының вариантлары чыга торган булачак. Ягъни ул күп функциялы шушындай фонд булачак. Бер сүзлекне генә ачу түгел. Шуңа күрә менә портал ачабыз икән академиядә, анда безнең татар теленә багышланган академиядә дөнья күргән барлык хезмәтләр була. Фәнни хезмәтләрдә, монографияларда, сүзлекләр барсы да бу инде шушы портал эченнән тел мәсьәләсенә караган барлык проблемаларга да җавап табу мөмкинлеге ачылачак. Барлык проблемаларга да ялгышырак әйтеп җибәрдем. Барлык проблемаларга да җавап булмаячак анда. Дөрес аңладым микән, алфавит дигәндә Бирик. Юк сүзен гайнан айтып китим әле. Анасын онтыла ул. Алфавит дигәндә менә байтак кына режиссерлардан, сәнгатькәрләрдән ишеткән бар, сүзгә басым куелмый дип. Шул шитенне китергә дип. Анда алфавит сүзлектә басым куелачакмы? Монда сүз барда пока әле Кимгали шулай дип китте. Орфографик сүзлек турында сүз әйтте. Ләкин безнең институтта параллель рәвештә именно орфоэпик сүзлек үзе аерым эшләнәчәк. Һәм анда әлбәттә басымы да булачак, барсы да. Ул әйтелеш өчен, ничек әйтелешен күрсәтелеп эшли торган махсус сүзлек булачак. Илһам әфәндегә сорау бирәс килгән иде, менә президентның юлламасында да әйтелде, архивны цифрлаштыру турында безнең язма һәм музыкаль мирасны электрон вариантка күчерү ни дәрәҗәдә эшләнелә, планлаштырыламы? Хәерле көн. Инде мин мәгълүмат өчен башта әйтеп үтим. Язма һәм музыкаль мирас үзәге ул Татарстан Республикасында
зур архивларның һәм фәнни үзәкләрнең берсе санала. Безнең үзәктә барлыгы 50 меңнән артык саклану берәмлеге хисапланыла һәм шулар арасында бәлки башка архивлар белән чагыштырганда мөһим булган фондлардан, саклану берәмлекләреннән безнең татар әдипләребезнең классикларының шәхси фондлары, сәнгать әһелләренең шәхси фондлары, галимнәрнең шәхси фондлары саклана. Аларның саны 200-гә җитә. Әйтик, Тукайның, Галимҗан Ибраһимовның, Фатих Әмирханның һәм башкаларның шәхси кулъязмалары, эш документлары, алар барысы да бездә. Бүгенге вазгыятьтә иң мөһим мәсьәләләрнең берсе булып торган архив эшендә цифрлаштыру, документларны электрон форматларга күчерү ул мөһим мәсьәләләрнең берсе булып санала. Бу юнәлештә безнең бүген эш бара. Бигрәк тә ул башланды 2015 елдан алып. Бу елда біз дәүләт программасына таянып үзебезгә архив материалларын зарарсыз сканерлый торган планетар сканер алган идек. Шул көннән башлап без архив материалларын сканерлауны, цифрлаштыруны үзебезнең перспективалы дип эшебез итеп күрәбез. Хәзерге вакытта безнең җама белән әйткәндә 3 меңнән артык саклану берәмлеге инде цифрлы форматка күчерелгән. Алар арасында Габдулла Тукайның фонды шәхси документлары тулысынча күчеп бетте, Фатих Әмирханныкы, Сәйид Вахидинеке һәм башкалар һәм шул исәптән кулъязма китапларда. Без инде саклану берәмлеге дип әйтәбез, ул бер берәмлек булырга мөмкин, әмма ул бер берәмлек 1000 биттән дә торырга мөмкин. Шуңа күрә мин 3000 дигәндә бу теге 3000 генә скан ясалган дигән сүз түгел, аларның саны шактый күп. Ягъни 3000 саклану берәмлеге, ягъни 3000 исемдәге китап, документ сканерланды. Тагын инде язма һәм музыкаль мирас үзәге турында сүз чыккач, минем әйтеп үтәсем килә, менә безнең үзәк ул архивлардан берникадәр дәрәҗәдә аерылып тора. Кайсы ягы белән дигәндә, без материалларны, менә бу кулъязмаларны, документларны җыю, туплау, саклау, консервацияләү эше белән бергә аларны фәнни әйләнешкә кертеп җибәрү юнәлешендә дә эзлекле рәвештә эш алып барабыз. Ягъни аларны саклау мәсьәләсе белән генә шөгыльләнмичә, фәнни яктан өйрәнеп, дәлилләп, фәнни әйләнешкә тәкъдим итү. Шул яктан караганда безнең шактый зур гына проектларыбыз бар. Әйтик, менә рухи мирас эзләнүләр һәм табышлар дигән сериядә без китаплар чыгарып киләбез. Аның 4 китабы чыкты инде. Аларның кайсы бирләре сезнең кулыгызга да барып ирешкәндер дип беләм. Аның беренчесе Габдулла Тукай иҗатына, икенчесе Фатих Әмирханга, өченчесе Галимҗан Ибраһимовка, дүртенчесе Сәйид Вахидигә багышланган иде. Бүген эшлибез Гаяз Исхакый мирасына. Бу сериянең төп үзенчәлеге нәрсәдә? Монда текстлар, документлар басыла. Алар моңа кадәр укучыларга мәгълүм булмаган текстлар архивлардан җыеп алынган, безнең архивтан гына түгел, әйтик, университет архивыннан, башка архивлардан җыеп алынган документларны фәнни әйләнешкә тәкъдим итү юнәлешендәге проект бу. Тагын безнең үзәкнең төп бер темаларыннан, фәнни юнәлештәге темаларыннан ул таш язма истәлекләрне өйрәнү темасы. Беләбез инде, бу бүгенге көндә шактый актуаль проблемаларның берсе. Татарстан Республикасында 3500-нан артык зират исәпләнелә, каберлекләр исәпләнелә. Кызганычка каршы, алар барысы да тиешле дәрәҗәдә бүген саклана. Ул зиратлардагы таш язма истәлекләр тиешле дәрәҗәдә саклана. Киләчәк буыннарга да шул дәрәҗәдә барып җитәр дип әйтеп булмый. Менә бүген аларның ачыкланганнары, билгеләрен билгеле бер дәрәҗәдә теркәп, фәнни яктан өйрәнеп, дәлилләп, аларның теге фотоларын, размерларын, урнашу урыннарын, геолокация дип әйтәбез инде, барысында билгеләп, нинди материалдан эшләнгән, аларын билгеләп, китапларга, каталогларга, шул исәптән электрон ресурсларга да урнаштыру ягыннан эш бара.
айрым бер менә бездә сайт эшләнә, ул инде безнең үзебезнең мирасхананың сайты булыр дип уйлыйбыз. Аның подсайтлары бар, шул подсайтларның берсе нәкъ шушы таш язмаларны өйрәнүгә багышланган. Тиз арада дип әйтик инде, каядыр апрель айларында без шулай ук бу сайтны официаль рәвештә җибәрәбез. Ул бүген эшләнгән, тестовый режимда эшли. Ягъни официаль сезне дә чакырып ачу күзаллана. Тагын өстәп әйтәсем килә, безнең төп соңгы елларда эшләгән төп эшчәнлегебезнең бер юнәлеше булды, ул Тукай иҗатын өйрәнү, Тукай иҗатына мөнәсәбәттә аның даирәсен өйрәнү, аның белән аралашкан кешеләр, шуңа мөнәсәбәттә башка классикларыбызның иҗатларын өйрәнү. Дөрес, Тукай иҗатын өйрәнү ул институт ачылган беренче көннән үк дәвамлы рәвештә барган эш. Менә сез әгәр дә кулыгызга алып карасагыз, 40-нчы елда чыккан булсын, узган гасырның 50-нче, 60-нчы елларда чыккан китаплар булсын, Тукай иҗатына мөнәсәбәтле, алар барсы да институт галимнәре, хезмәткәрләре тарафыннан башкарылган эшләр. Академик басмалар, башкалар башкаралар. Бу юнәлештә эш безнең бүген дә эзлекле рәвештә дәвам итә. Институтта Тукайчы галимнәр группасы эшли. Һәм соңгы дистә елларда эшләнгән эшләрнең бер нәтиҗәсе буларак, инде сез беләсез, 2017 елда Тукай шәхси, персональ дип әйтәбез инде, энциклопедиясе дөньяга килде. Бу шактый зур, капиталь, фундаменталь саллы хезмәт. Ул үз эченә 2400-гә якын мәкаләне берләштерә. Аны эшләүдә 100-дән артык галим, язучы, әдип катнашты. Менә бу Тукайчы галимнәр, институт хезмәткәрләре шушы эшләрне башкаруның бер яктан координаторлары булып тордылар, икенче яктан китап форматына китерү һәм үзләре дә шактый мондагы мәкаләләрнең күпчелегенең авторлары булып саналалар. Бу хезмәтнең үзенчәлеге хакында гына тагын берничә сүз. Менә фикерләр яңгырарга мөмкин. Инде мондый хезмәтләрдән соң Тукай иҗатын өйрәнүнең әһәмияте бармы дип, ул бер яктан гади генә сорау күренсә дә, әйе, Тукай иҗатын өйрәнү алга таба да безнең галимнәребез тарафыннан дәвам иттереләчәк. Әмма инде бу киңрәк яссылыкта Тукай иҗаты белән бергә башка классикларыбызның әдипләренең әсәрләрен, иҗатларын өйрәнү һәм менә бу яктан караганда без бүген актуаль бер проблемага чыктык һәм шуның алдагы елларда шуның өстендә эшләрбез дип уйлыйбыз. Аны үзебезгә бер тема итеп алдык. Тукайның көне сәгате белән билгеләнгән иҗат һәм тормыш ел язмасын булдыру. Менә русларда бар бит, Пушкинның, Лермонтовның бу көнне кайда булган, нинди эш башкарган, кемнәр белән очрашкан, нәрсәләр сөйләгән. Менә шушындыйрак юнәлештәге бер эш Тукай иҗатына да мөнәсәбәттә алга таба туыр дип уйлыйбыз. Рәхмәт, коллегаларга сорау, Татар-Информга беренче сорау. Минем Илһам әфәндегә сорауым иде. Менә сез әйтеп киттегез бит, 200ләп шәхеснең кул язмалары саклана дип, архивыбызга тапшыралар дип. Менә бүгенге көндә дә шәхесләрнең архивларын сез кабул итәсезме һәм сезнең саклау мөмкинлеге бармы? Димәк, бер яктан караганда без үзебезнең элеккеге фондларыбызны тулыландыру юнәлешендә эшлибез. Бу бер юнәлеше. Әйтик, менә Тукай исеме яңгырады бит инде. Тукайның соңгы елларда моңа кадәр фәндә билгеле булмаган берничә чыганагын табып, хатын табып без әлеге фондка беркетеп куйдык. Икенче яктан бүгенге галимнәребез, әдипләребезнең дә фондларын үзебезгә алдыру, аларны киләчәк буыннарга тапшыру эше, аларны тиешенчә формалаштырып, консервацияләп, нәрсә икәнлеген ачыклап, һәрбер документның ул безнең перспектив юнәлешләрнең берсе. Без алабыз, сездән дә бу очракта ниндидер бер ярдәм көтәбез, кемнәрнеңдер ниндидер документлары бар икән, ниндидер кул язмалары бар икән, рәхим итсеннәр, килсеннәр, безнең үзәкнең ишекләре ачык. Өстәп кенә бер сүз әйтәсем килә. Шуннан да бу җиңел генә бара торган эш түгел, айрым шәхесләр, аларның дәвамчылары, балалары, ныклары белән эш итү, әмма ләкин алар югала баралар. Шуңа күрә без излекле рәвештә эш алып барабыз. Менә әле соңгы вакытта гына Сәрвәр Әтһәмованың
Кавый Нәҗминең оныгы белән сөйләшүләр, аралашуларыбыз булды. Шәүкәт Галиевның кызы уллары белән сөйләшү бара. Безнең әле менә галимнәр арасында да шушында ул бер туктаусыз сөйләшү бара. Кемдер инде безнең мөмкинлекләргә ышанып алып килергә дә мөмкин, кемдер әле уйлый, кемдер бөтен булган байлыкны тапшырып та бетерәсе килми, ләкин без инде ышандырабыз, без үзебезнең мөмкинлекләребезне ачабыз, чакырабыз, очрашуларга да чакырабыз. Һәм бу бер туктаусыз эш дәвам итәчәк алга таба да. Андый мөмкинлек бездә бар. Рәхмәт. Болгар радиосы Чулпан Валиәхмәтова бүген фән министрлыгы Фәннәр академиясе белән берлектә татар теле һәм әдәбияты буенча яңа буын дәреслекләре әзерли башлыйбыз 2018 елда хәбәр таратты. Сез бу җәһәттән сезгә заказлар килдеме һәм сез моның белән шөгыльләнәчәксезме? Һәм икенче сорау. Анда шулай ук милли пед институтны кайтару концепциясе эшләнелә дип әйтелгән иде. Хәзерге вазгыятьтә бу мөмкин хәл дип саныйсызмы? Рәхмәт. Туры шөгыльләнәм, ләкин бер-ике генә сүз кереш рәвешендә әйтеп китим. Шуннан да татар телен, әдәбиятын укыту, тел мәсьәләсе соңгы вакытта инде ул үзенчәлекле бер юнәлеш алды. Ул инде бөтенләй дә көтелмәгән үк әйбер дә түгелдер. Методик дәреслекләр эшләү мәсьәләсендә безгә инде Фәннәр академиясына төрлечә якын килеп сораулар була. Әмма ләкин аның улы тарихы бар, һәм инде ул турыдан-туры укыту белән шөгыльләнә торган безнең университетта да, элеккеге пединститутта да кафедралар, андагы укытучылар турыдан-туры шөгыльләнеп килделәр әлеге юнәлештә. Мәгариф министрлыгы янындагы институтлар белән берлектә. Безнең институт фундаменталь фән белән шөгыльләнә, һәм инде шулай булса да безнең хезмәтләр барса да аның дәреслекләр эшләү, хрестоматиялар эшләү бөтенесенә дә нигез булып тора. Шул вакытта безнең аерым галимнәребез электән үк дәреслекләр эшләүдә катнашып килделәр. Әмма ләкин төп бурыч, төп нигез мин санап узган кафедраларда иде. Соңгы елларда әлеге кафедраларның бер яклап кыскаруы, икенче яклап инде кешеләрнең дә бәлкем җитеп бетмәүе сәбәпледер. Бездә бәлкем активлашуыбызның бер ни булып торадыр. Соңгы менә бер 2 ел, аз дигәндә 2 ел эчендә без инде максатчан рәвештә әлеге мәсьәлә белән шөгыльләнәбез. 16 елда бездә милли мәгариф юнәлешендә махсус бүлек төзелде. Бүгенге көндә әле менә ел ахырында тагын берничә штат берәмлеге бирелде. Бүген ул тулы канлы, тулы мәгънәсендәге бүлек булып алга таба эшләячәк. Һәм инде шушы үткән ел ярым, 2 ел эчендә шактый гына эшләр башкарылды. Әлеге Шатыш директор урынбасары булу белән бер рәттән әлеге бүлекне җитәкләүче һәм инде ул мәсьәләдә ул фикерен кайбер мәгълүматлар биреп китәр. Чынлап та безнең институтта менә бу милли мәгариф бүлеге дип атыйбыз инде аны. Ул безнең менә бу бер ел дәвамында эшләп килде. Ул әле 16 елның башы, 16 елның яртысы бу бүлекнең әле формалашу этабы булды, ләкин шуңа да карамастан менә без инде зур проектларда хәтерлисездер, безнең февраль айларында булды татар әдәбиятын һәм укытуның концепциясын расладык. Ул концепцияны эшләүдә нәкъ менә безнең бүлек турыдан-туры катнашты да инде. Һәм шушы эштән без башлап җибәрдек дә. Аннан тыш тагын безнең менә 16 ел дәвамында татар мультфильм студиясы белән без эшләдек башлангыч класслар өчен, беренче татар мәктәбенең 4 класс өчен, рус мәктәбенең 4 класс өчен электрон хрестоматия. Аларның бирелеше инде татар мультфильмның сайтында барлыкка килделәр. Ул шушы әйбернең хрестоматияларның иштәлеге, контенты дип әйтегәндә, ул тулысынча безнең хезмәткәрләр тарафыннан эшләнгән әйберләр. Һәм шулай ук без беренче класстан алып 11нче классларга хәтта татар әдәбият дәресләрендә нинди хезмәтләр укытылырга тиеш, мәктәбенә карап рус мәктәбеме, татар мәктәбеме, рус мәктәбендәге татар классымы, шуңа бәйле рәвештә без әдәбияттан мәҗбүри минимумнар эшләүдә катнаштык. Бу бит әле бер генә ел эчендә бүлек барлыкка гына килгән. Шуңа күрә бу инде шактый зур эш. Әле моннан тыш тагын безнең ул әле расланып бетмәде. Әдәбият укытуның фундаменталь эштәлеге дигән документ эшләдек әле без шушы ни карарында. Һәм ул дәвам итә инде татар теленең менә бу яңа вазгыятькә бәйле рәвештә. Хәзер без яңадан татар телен укытуны, яңа методикаларын кулланырга тиеш булабыз, яңа чараларны эзләргә тиеш булабыз һәм әлбәттә мәгариф министрлыгы белән, үзебезнең академия белән турыдан-туры безнең шушы бүлек турыдан-туры шушы эшләрдә катнашырга тиеш
дип карала. Һәм инде бу бүлектәге эшли торган безнең хезмәткәрләребез, алар турыдан-туры быел узган ел эчендә төрле дәреслектәр әзерләүдә катнаштылар. Milli институт буенча әлбәттә монда инде соңгы елларда сорауларда карашта күп төрле әйтелде. Мен инде үземнең фикеремне генә әйтеп китә алам. Әлбәттә бу тулысынча уйланып бетелгән һәм инде алга таба карап аның нинди нигә китереләре барланып чыккан адым булгандыр дип уйламыйм мен. Чөнки ул тел мәсьәләсенә генә бәйле әйбер түгел. Педагогика юнәлешендәге уку йортының аның излекле рәвештә, нигезле рәвештә традицион үзенең бөтен байлыкларын саклап килгән уку йортының яшәп эшләп килүе ул җәмгыятьнең аерым бер җәмгыятьне саклау, аның рухи ягын саклап, алга таба үстерү өчен кирәк булган оешмаларның берсе ул теләсән инде җәмгыятьтә ул булырга тиеш. Шуңа күрә яңадан аякка бастыру, әлбәттә аның бүгенге көндә инде бигрәк тә менә соңгы айларда булган мәсьәләгә якын килүләрне исәпкә алганда ул яңа караш булырга тиеш әлеге уку йортына һәм инде ул иртәгә берсе көнгә дә җавап бирерлек дәрәҗәдә кадрлар әзерләү мәсьәләсе булырга тиеш. Мен шушы мәсьәләгә генә игътибар итәсем килә. Методикага, дәреслекләргә игътибар артык күп биреп җибәрделәр, әмма ләкин без ялгышмасам октябрь айында булдымы безнең президентыбызның республика президенты Рөстәм Нургалиевичнең юлламасы анда аерым әйтеп кителгән иде мәгариф юнәлешендәге кадрлар әзерләү мәсьәләсенә аерым басым ясап кителгән иде. Ни өчендер журналистлар тарафыннан да, белгечләр тарафыннан да бу мәсьәләгә тиешле игътибар бирелмәде. Һәм инде Дәүләт университеты җитәкчелеге тарафыннан да ничектер теге саннар рәвешендә күпме абитуриент алалар һәм башка мәсьәләне санап узып китәләр. Әмма ләкин бүгенге көндә, бигрәк тә бүгенге иртәгә берсе көнгә милли мәсьәләләр, тел мәсьәләләре куерып яңа бер форматка килү юнәлешенә барганда мәктәп өчен, мәгариф системасы өчен кадрлар әзерләү мәсьәләсе иң катлаулы бурычларның берсе булып тора. Ул дәреслек әзерләү, методиканы яңарту мәсьәләсе генә түгел. Нинди генә методика, нинди генә дәреслек әзерләмик без. Әлеге кадрлар тиешле дәрәҗәдә бүгенге менталитетка бәйле булган шәһәр менталитетына без бит инде авыл мәктәпләре, авылларыбыз сан ягыннан да мәктәпләрнең балалар саны белән дә ул зур бер урынны алып тормый, гомуми планда алганда Казан, Чаллы, башка шәһәрләр. Менә шушы атмосферадагы, шушы вазгыятьтә үсеп килә торган укучыларга татар телен, ана телен, әлеге телгә мәхәббәт, әлеге телнең кирәклеге, башкасы турында мәгълүмат һәм инде аларны кызыктырырлык итеп эшләр өчен бөтенләй башка дәрәҗәдәге кадрлар кирәк. Менә бу мәсьәлә төп мәсьәләләрнең берсе һәм инде педагогика юнәлешендәге уку йортының кирәклеге монда һичшиксез булырга тиеш, һәм инде ул нинди булырга тиеш? Менә бу төп мәсьәләләрнең берсе. Менә сезнең фикерегезчә берәр уку йорты базасында булырга тиешме, әллә башлап ниндидер яңа уку йортын салу рәвешендә сез күзәтмәкче? Без бик катлаулы әйбергә килеп кердек. Бәлкем аның инде башлангыч этабында кадрлар туплау, башкасы ягыннан бәлкем инде ул кайдадыр аякланып китергә тиештер. Беренче күпмедер вакыт аралыгында. Ул вакыт эчендә аның тулы концепциясын, аның финанс мөмкинлекләре, башкасы киләчәген уйлап өлгереп була торгандыр күпмедер вакыт эчендә. Инде буш бина биреп, яңадан шунда кадрлар җыеп эшләп китү, минем аңлавымча, ул уңышлы әйбер юнәлеш була алмас иде. Бу инде ниндидер бер этап узарга тиеш әйбер. Каядыр координация, менә кызганычка каршы кадрлар мәсьәләсендә сөйләшәбез дә без. Кафедралар, бүлекләр, факультетлар, ниндидер уку йортларының сан ягыннан азаюы, ул иртәгә берсе көнгә кирәк булган очракта да кадрларсыз калу мәсьәләләренең куркынычының берсен тудыра торган әйбер. Алар дистә еллар дәвамында, гасырлар дәвамында формулашып килә торган ниндидер бер төркем җәмгыятьнең үзенчәлекле бер шушындай составы дип әйтик. Аларны булай гына
оқу йортунан гына әзерне чыгарып булмый. Шуңа күрә бүгенге кешеләрне ничектер саклап тотарга иде. Бәлки инде шушы университет базасындамы булганнарны бер факультеттан, кафедрадан күчереп ниндидер бер нигезен булдырып җибәрергә булыр иде. Чөнки шунсыз без үзебез дә шушы әйберне кичерәбез кадрлар мәсьәләсендә. Һәм инде biz бүгінгі күнде әлеге юнәлештә координацион үзәк ролында үтибез. Кайдадыр анда кешеләр я эшсез кала, я ниндидер формада без барсында айрым проектларны эшләүгә тартабыз. Менә безнең кайсы гына проектны алып карасак та, Татарстандагы уку йортларынан гына түгел, Чаллы, Алабыга булсын, Уфа булсын, башка Стәрлетәмә, башка шәһәрләрдән дә бөтен булган белгечләрне шушы проектларны әзерләүгә, эшләүгә тартабыз. Һәм инде бүген булмаса иртәгә алар әле шушы эш өендә платформасында яшәячәкләр. Иртәгә бер көнгә кирәк була икән, алар каядыр күчә алалар. Аларның югалмавы бик мөһим проблемаларның берсе. Менә бу педагогика мәсьәләсендә дә шушы әйбер турында ныклап уйлау таләп ителә. Рәхмәт, Минем соравым бар иде, биреп китим әле. Менә хәзер мәктәпләрдә бит инде 2 сәгать кенә татар теле укытыла. Менә безнең 6нчы класста укыйлар, 2 сәгать укытыла татар теле. Менә шушы көнгә калуыбызга кем гаепле дип уйлыйсыз? Менә сез галимнәр буларак шул сорауга җавап бирегез әле. Россиядагы шылтыгы төп сорауларның берсе инде кем гаепле. Аны әйтәләр инде теге ике генә түгел 3 сорау да бар. Кем гаепле, тагын нәрсәсе бар әле аның инде. Нәрсә эшләргә һәм тагын бер ни бар инде. Теге тавыкны кул белән ашыйлармы? Кулга тотып ашыйлармы дигән көлеп әйтәләр теге рус телендә. Бу сорау инде әлбәттә күп тармаклы. Мен инде тел мәсьәләсендә шактый гына вакыт эшләгән кеше буларак, әлбәттә, аны мин бер интервьюда әйтеп тә чыктым. Минем үз фикерем бар, үз карашым бар, үземнең ышанган, инанган, үземнең аңлавым бар. Бүгенге көндә кайсы гына дәүләтне, кайсы гына мактап сөйләгәненме, кайсыларымы алабыз, ул Швейцария буламы, башка илләр буламы, анда менә күз алдына китерик Квебек булсынмы, Каталония булсынмы, Ирландия булсынмы, барсында алып карыйк. Монда дәүләтнең үзенең излекле алып барган сәясәте булырга тиеш. Бүгенге көндә дәүләт формалаштыра. Һәр бер юнәлештәге сәясәтне формалаштырган кебек, тел өлкәсендә дә, милли мәсьәләләрдә дә тел өлкәсенең бөтен механизмнары, аның яшәтү, яшәтмәү мәсьәләләре, мөмкинлек тудыру, ул дәүләтнең үзенең сәясәте булырга тиеш. Аның менә бүгенге көндә без алып карыйбыз, 90-80 елларны алып карыйбыз икән, Татарстанда излекле рәвештә дәүләтнең үзенең сәясәте бар иде. Аның дәүләт законы бар, аның дәүләт программалары бар, әлеге программалар финансланалар, әлеге программа законны үтәү өчен подзаконный актлары бар, ягъни аның хукукны яклау башка төрле документлары бар. Аның бар оешмалары, министрлыклары башкасы. Менә бу излекле рәвештә алып барылган сәясәт кайсыдыр вакытта, ул инде сәбәпләре аның бик күп Россиядагы барган излеклелек булмау, бер яклап, икенче яклап милли республикаларның барсы бергә шушы излекле юлдан бара алмау, ул инде потенциалның булмауыннан да килә, тарихи яклап әзерлекләре булмауыннан да килә, башкасы санап китәргә була. Барлык мөмкинлекләре булган республикалар күп булмады. Алар да берсе артыннан берсе нидән төшеп калдылар. Шуңа күрә менә бу излекле сәясәтнең бер туктаусыз планлы рәвештә барырга тиешлеге кирәк иде. Икенче яклап инде бераз гына җәмгыять, дәүләт кенә түгел, без үзебез дә, татар җәмгыяте дә, гомумән җәмәгатьчелек бераз гына эйфорияга да бирелеп киттекме, тынычланып, ниндидер бер үзеннән үзе бу мәсьәлә хәл ителде инде дигәнрәк әйбергә дә кирип китү булды. Мин инде монда министрлыкларның да эшләнеп бетмәгән эшләрен күрәм, җәмәгатьчелекнең шул ук дәреслекләр мәсьәләсендә, методика мәсьәләсендә 90-нчы еллар башыннан күпме тарткалашулар булды. Әмма бүгенге көндә күрсәтә, ул тарткалашуларның кем хаклы булганын теге вакыттагы, ул дәреслекләрнең ни дәрәҗәдә эшләнү, ул дәреслекләр методика эшләүнең
шуларның бер генә кулда, бер генә концентрированный бер урында булып, излекле рәвештә министрлык тарафыннан эшләнеп бара алмауыннан да була. Аның менә санап китсәк, аның скиллары шактый катлаулы булып чыга. Аның өчен махсус утырып сөйләшергә. Әмма ләкин төп сәбәп бүгенге көндә шушы булган вазгыятны дөрес итеп аңлап, аны алдан ук билгеле иде инде ул. Россия шартларында, бәлкем башка дәүләттә дә шушы рәвешлегенә бара алмасы ул барыбызга да билгеле иде. Ул күпмедер вакыттан тагын үзгәреп китә, тагын әйләнеп кайтабыз шушы мәсьәләгә. Тарих шуны күрсәтә. Шуңа күрә әзерлекле булу, излекле алып бару, һәм инде җәмгыятьнең, җәмәгатьчелекнең үзенең дә тиешле дәрәҗәдә катнашуының артык активлык булмау. Бүгенге көндә без эзләргә тиешбез. Менә шушы дәресләрне югалтуны без нәрсә белән компенсировать итә алабыз, нәрсә белән тулыландыра алабыз? Җәмәгатьчелек үзе ничек итеп бу мәсьәләгә катнаша ала? Язды без үзебез инде шушы 2 сәгать, 3 сәгать мәсьәләсендә бер-беребез белән дә тарткалашуга башкасына китереп чыгарабыз икән. Ягъни бу күп кырлы, күп тармаклы һәм инде күп былай гына тотып җавап биреп битереп булмый торган әйбер. Һәм бүгенге көндә бер яклап анализ ясасак үткәнгә, икенче яклап алга таба ныгытып карарга кирәк. Нинди юл белән барып була бүгенге Россия шартларында? Моның өчен инде ниндидер яңа бер форматта мәсьәләгә якын килү кирәк дип уйлыйм мин. Алда сорау рәхмәт. Әлбә синең сорау бар иде. Миндә мондый сорау иде. Беренче чиратта язучылар, галимнәр архивы турында. Безнең Татарстанда милли архив бар, милли китапхана бар, милли музей бар, һәм менә сезнең институт бар. Һәрберсендә дә безнең язучыларның архивлары саклана дип беләм. Аларга менә аерым гаиләләре я милли китапханага тапшыра, я милли архивка тапшыра. Мисал өчен менә сез әйттегез, Сәрвәрәт Ханымның архивы турында сөйләшү бара дидегез. Инде мин ишетүемчә иннән Мәхмүт абый Хәсәновның мәсәлән архивы тапшырылган дип тә күпмедер дәрәҗәдә ректор бәлки тапшырылган булырга тиеш. Илһам сезнең оешмага дип аңладым, Марсел абый Әхмәтҗановка. Менә шушылар тапшырылгач, алар шул консервация хәлендә генә каламы, әллә ул җентекле рәвештә безнең галимнәргә биреп барыламы? Ниндидер галимнәр билгеләнәме менә бу архивларга кагылышлы? Аны кемдер өйрәнергә тиештер бит инде, ул командир ятырга тиеш түгелдер. Шушы өйрәнелеп матбугатка киң даирәгә чыгарга тиештер дип уйлыйм булса бер. Икенчесе, менә шушы милли музейлар һәм милли китапханәләр, милли архивлар белән сезнең уртак менә бәйләнеш ничегрәк анда? Ул галимнәр сезнең аша бәйләнәме, яки сез үзегез бәйләнеш тотасызмы? Менә шу турыда җавап ишетәсе килә иде. Димәк, архив эше буенча яңа документлар кергәннән соң, алар ничек архив полкларына барып җиткәнче ниндидер этаплар аша үтәргә тиешләр. Шундый этапларның берсе, иң беренче әйтик, безгә китереп тапшырганнан соң, алар документлашырга тиеш. Кем тапшыра, нәрсә тапшыра, актлар кагазе ясала, тапшырган кешеләр дә кул куя, без кабул итеп алган кешеләр дә кул куябыз. Шуннан соң бу первичное описание дигән әйбергә беренчел тасвирлама дигән әйбер ясала, ягъни бу фондта нәрсәләр бар. Бу беренчел тасвирлама, ягъни һәр документка тәфсилле рәвештә түгел, аларның күләме һәм башкалары билгеләнә дә. Шуннан соң инде фәнни тасвирлама дигән илешкә керәбез. Анда һәр документ аерым алынып, аңа архив номеры беркетелә һәм тиешле дәрәҗәдә теге чисталыклары, калган яклары каралып, техник яклары каралып, бу документка паспорт ясала. Анда аның бөтен мәгълүматы, нинди кагазга язылган, кайчан хронологиясе, кайчан язылган, кем тарафыннан язылган һәм башкалар кагазга төшкәннән соң, паспорты ясалганнан соң, димәк, шул рәвештә һәр документ үз паспортына ия булып, фондның тасвирламасы барлыкка килә һәм фонд бу фонд инде димәк алга таба консервациягә саклануга куела. Ягъни бу өлеше шуның белән тәмам. Әмма әлеге фондлар алар каядыр бүлмәләрдә, архивларда бикләнеп ятырга тиеш дигән сүз түгел. Безнең институтның һәм үзәкнең төп эш принциплары, лозунг шигары да шундый. Алар халыкка хезмәт итәргә тиешләр. Никадәр күбрәк без аларны фәнни әйләнешкә тәкъдим итәбез, китапларда, электрон форматларда чыгара алабыз, ул шул кадәр яхшырак дип уйлыйбыз. Шуңа күрә әлбәттә проблема нәрсәдә, мәсьәлә нәрсәдә?
кірген һәр фонд шул ук вакытта, шул ук көнне тасвирланып, инде текст рәвешендә укучыларга барып җитә икән дип уйлау ул бик үк мантыйкка ярашмас. Чөнки бу эшне эшләү өчен бик зур энергия тотырга кирәк. Әйтик, аларның кайсы берләре башка графикада булырга мөмкин, аларны күчерергә, нәрсә икәнлеген ачыкларга һәм аны яңадан димәк фәнни әйләнешкә кертеп җибәрү якларында карарга кирәк. Әмма безнең архивта бу эш акрынлап эшләнелә бара. Инде килеп башка шушындый үзебезнең профильдәге үзәкләр белән, музейлар белән эшчәнлек ягыннан караганда, без шулай ук Татарстан Республикасында һәм читтәге үзебезнең юнәлештә эшләүче архивлар белән элемтәдә торабыз. Кайбер уртак проектларыбыз да бар. Мәсәлән, менә күптән түгел генә 16 январьда Милли музейда Шиһабдин Мәрҗәнигә багышлап күргәзмә ачылды. Аны оештыручылар рәтендә соучредитель дип әйтелә инде ул очракта. Безнең институт үзәктә бар. Ягъни бездә сакланучы Мәрҗәни документлары, кулъязмаларга аларга тапшырылып күргәзмә тәкъдим ителде. Яисә алар белән үк Милли музей белән без Фатих Әмирханның 130 еллыгы елында Милли музейда сакланган һәм өйрәнелмәгән әдибебезнең, классик әдибебезнең хәят әсәренең икенче кисәген тауып, Милли музей хезмәткәрләре белән берлектә эшкәртеп, текстологиясын, аңлатмаларын аерым китап итеп чыгардык. Ягъни менә шундый проектлар белән без бергә атлыйбыз башка архивлар, музейлар белән бергә. Аннан тагын менә хәтеремдә берсе яңгырды. Узган елны Казан Кремль тыюлыгы белән Тукайга сәяхәт дигән зур күргәзмә узган иде. Ул шулай ук безнең белән берлектә эшләнде һәм аның икенче яктан бик матур итеп каталогы да чыкты. Өч телдә, рус телендә, инглиз телендә, татар телендә. Ягъни эш дәвам итә. Алгы сорау. Минем дә шушындайрак соравым иде. Архивлар буенча сез бик җитди мәсьәлә күтәрдегез. Аның инде әйтелеп бетмәгән өлеше дә бар. Без аны аңлыйбыз. Төрлелек бар. Һәр бер оешма шушы мәсьәлә белән шөгыльләнә кебек, һәр берсе үзенчә шөгыльләнә, үзе аңлаганча, үзенең мөмкинлекләре булганча. Без аны уйлыйбыз. Нәрсә генә дисәк тә, республикада бердәйләштерелгән bir сәясәт булырга тиеш, әлеге архив материалларына карата. Ул шәхси архивмы, гомумән башка материаллармы бер караш булырга тиеш. Аның ниндидер бер барлык оешмаларга да ниндидер таләпләре дә куелган булырга тиеш. Һәм башкасы. Ул бердәйләштерелгән электрон базасы булып, һәр бер оешма үзендә генә бикләп тә тотмаска тиеш. Менә шуңа күрә менә Илһам Усманович әйтте, без нинди генә чара була икән, һәр бер материалларны бирергә тырышабыз, безгә мөрәҗәгать итәләр. Һәм инде менә бүгенге көндә без 17нче елда гына да 70 китап чыгарганбыз икән. Әлеге китапларның шактый өлеше мирасханәдә файдаланылган материалларның да дөньяга әйләнешкә чыга баруын күрсәтә торган. Әмма ләкин әйткәнемчә, республикада бу мәсьәләдә эшләнелгән, уйланылган, планлы рәвештә алып барыла торган сәясәт булдырылмаган бүгенге көндә. Ул эшләнелергә тиеш, һәм инде алга таба барлык учрежденияларда шушы юнәлештә бердәйләштерелгән юл белән барырга тиешләр дип исәплибез без. Менә монда фондлар турында сүз бара. Чынлап та менә фондлар сезнең бик бай, әмма менә тасвирланмаган фондлар белән танышырга, анда эшләргә рөхсәт ителми. Сездә менә шушы кулъязмаларны тасвирлау эшчәнлеге ничек бара? 2017 елда ничә фонд тасвирланды? 2018дә ничә булачак? Менә бу бик җитди мәсьәлә. Алайса сезгә тапшыралар да, сездә материал иелеп ята, аңа якын килеп булмый. Мәсәлән, язучы Мәҗит Рафиковның иҗаты белән репрессияләнгән кызыксынган идем мин. Аның инде тапшырылган материаллары сездә берничә дистә ел элек, әмма аларга кагылышы юк. Менә норматив вакыт бармы? Менә аны тасвирлауның вакыты күпме икән? Шуны ачыклап әйтегез әле. Әйе, андый мәсьәлә бар. Кызганычка каршы
Менә бу тасвирлама төзү эше ул шактый четерекле, шактый авыр хезмәтләрнең берсе. Теләсә кем тотынып, теләсә ничек башкарыла ала торган эш түгел. Моңа билгеле бер тәҗрибә кирәк. Һәм моның белән шөгыльләнүче бездә аерым шушының белән шөгыльләнүче һәм шуның өчен хезмәт хакы алучы кешеләр бар. Ягъни булар еллар дәвамында фонд ел башында билгеле бер фондка тасвирлау өчен эш планына кертелә. Бу кеше әгәр дә фонд зур икән, ел дәвамында аның белән шөгыльләнеп, ел азагында аның тасвирламасы барлыкка килергә тиеш. Кызганычка каршы, архив эшендә бөтен таләпләренә туры китереп, бер көндә бер фонд тасвирлау мөмкин эш түгел. Шуңа күрә, икенче яктан караганда, менә сезнең соравыгызда чагылган архив кануннары буенча шундый төшенчә бар, тасвирланмаган фондлар кулланылышка бирелергә тиеш түгел. Шуңа күрә без үз эшебездә бу закончалыкларны күпмедер дәрәҗәдә аларга тугры калырга тырышабыз. Бары тик тасвирланганнан соң гына аны киң даирәгә чыгарырга мөмкин. Бу фондлар ничек сойлап алынды? Менә бит чыннан да алар күп. Бу инде бер бүген кичә генә бирелгән фондлар түгел. Менә 20-30 еллардан ук җыела башлый материаллар, әйме. Шу излексез килеп тора торган фондлар, алар шактый тасвирламаган өлешедә бездә шактый, менә сез әйткән мәҗлес фонды ул тасвирламаган фондларның берсе. Ничек билгеләнә? Ягъни иң мөһимрәк фондларны без үзебезнең үзәк утырышында ачыклыйбыз. Көн кадагында иң кирәк булырга мөмкин, иң мөһим фондларның берсе нәрсә булырга мөмкин, кем фонды булырга мөмкин, нинди кулъязмалар булырга мөмкин. Шуларга күбрәк игътибарны бирергә тырышабыз һәм аларны беренчел итеп куярга тырышабыз. Узган елы безнең 4 фонд тасвирланды. Шулар арасында, хәтерем ялгышмаса, Заһидә Бурнашеваның фонды менә фәнни әйләнешкә тәкъдим ителде. Быелгылар арасыннан әйтәләм, Самат Шакир фонды шулай узак вакытлардан бирле инде тасвирламаган хәлдә без аны куйдык. Һәм менә бездә узак еллар эшләгән институтта узак еллар эшләгән һәм Тукай иҗатын өйрәнүгә зур өлеш керткән Сәгыйть Исәнбаев фонды, фонд бик бай, материаллар бик әһәмиятле, аны тасвирлауны һәм башка менә шундый фондларны тәкъдим иттек. Иншалла, сез әйткән өлешкә дә җитәрбез дип уйлыйм. Кешебез ул кадәр җитәрлек түгел, ул инде максатчан рәвештә барлык состав шушының белән генә утыра алмый. Аның эш планы бар, аның Тукай проблемасы да бар, башка кулъязмалар, анда бит әле 7000дән артык кулъязма китап бар. Аларны да башкарып чыгарга, аның төрле телләрдәгесе булуы бар. Һәм без экспедициялар аша материалларны ел сайын, көн сайын диярлек алып кайта торабыз. Беренче планда бит инде буларны саклап алып калу. Эшкәртү мәсьәләсе бик кыен булса да, кызганыч булса да, без аларны күпмедер вакыт аралыгында да яңадан да әйләнеп кайтып өйрәнә алабыз. Әмма ләкин саклап калу проблемасы барысына да көчебез җитеп бетми әлбәттә. Монда Хәмзәнең сорауына шул аңлашылды инде. Күңелгә язучы булса, ул алга яхшыга инде. Әгәр үтә кулай язучы булса, ул әле 20 елда, 30 елда, 40 елда сездә ятырга мөмкин тасвирланмыйча. Мондан индидер теге күренеклеменедән генә дә түгел. Аның әле кешесе табылырга тиеш. Индидер чара барлыкка килергә мөмкин. Каядыр анда туган ягында районда каядыр игътибар итәләр икән, алар кузгатып җибәрергә мөмкин. Алар, ягъни аның сәбәпләре төрле, ул теге бөтенләй дә бүгенге көндә нидән индидер планда булмаган кешеләрнең фонды да күтәрелеп чыга. Ул аның сәбәпләре бик күптер. Шуңа күрә аны теге без ниндидер бер нигә куябыз дип тә әйтеп бетердек. Мин шушы сөйләшүләрдән Озакка менә бер соңгы сорауны сез биргез иде. Сорау түгел, бер сәмән әйтеп куям. Беренче сәбәбе шунысы күрә, менә бит гадәттә шул архивларга гаиләләр бирмичә тора. Бирмәүнең сәбәбе менә шунда ачыклана да күпмедер дәрәҗәдә. Чөнки менә мин үзем дә уйлыйм, үземдә дә бик бай архив, Язучылар союзының бик күп папкалары миндә сакланыйм. Әгәр дә мин хәзер бирсәм, мин ул папканы менә миңа милли архив әйтте, әгәр дә бирсәгез, сез аны алып файдалана аласыз диде. Һәр кайсы вакытта теләсәгез. Сездә дә шулаймы ул менә? Мин бирәм икән сезгә 2 папка материалны, сез миңа теге күп нәрсә биргәннәргә кагаз бирәсез дә, мин теләгән вакытымда кемнеңдер юбилей итсә, бәйрәм булса, нинди чара булса, мин кире килеп
туктагыз әле, мин алып калмагам, миндә нөсхәсе юк, сездә бардыр, дип мин сездән ала аламмы дигән сүзем иде. Монда мәсьәлә булайрак тора. Менә тапшырган вакытта ниндидер шартларда тапшырыла. Ул шартлар кагазга төшерелгән микән? Мәсәлән, сез анда турыдан-туры әйтә аласыз. Алга таба 10 ел дәвамында бер көнгә дә күрсәтмәскә, бары тик үзем килеп, үзем карыйм дип. Димәк, ул кагазга төшә дә, димәк, без шушы кагаз буенча алга таба да барырга тиеш булабыз. Шуңа күрә монда бу вакыттан караганда чикләүләр юк. Тасвирламау мәсьәләсендә сез тапшырган кеше буларак, шушы документларның хуҗасы буларак сез аннан файдалана аласыз. Афикафның бер туганы белән килеп, ул әсәрләрне карый ала. Җитәкчелек ярдәм итсә генә инде. Пабла туган алып булам. Була. Ул инде теге бикләп тоту дигән әйбер түгел инде. Рәхмәт сезгә, коллегалар. Безнең вакытыбыз чыкты. Рәхмәт сезгә. Bir güne soğuk olgan idi Kim Efendi. Mine bugün güne bizden geçti sizin bilen interview çıktı yaxşı gına. Anda tege hayf hatalarına tege tekşürü boyunca siz cevap berasey. Mine indi min neçe yıllardan beri de iktibar etip gelem. İski Tatar ziyaretinde bir maturaza koyulgan kapkası üstünde. İsenlerinin kaderini bil, ölgenlerinin kaberini bil. Şunda ölgenlerinin sözünde o orana o koyganlar, olganlarının kelip çıkar indi. Ana kim tüzeti getiş? Bir cevap vereyim. Biz xalq kontrolünün moderatorları, agar da sizden düşürüp xalq kontrolüne qo'yasiz ekan, biz ish eshak. Mende fotoğraf çözülgen bugün gibi öylem.